Ayınlarım gitken soyun Mingga bisa kolak Avlaklı tireyalar Ayınlar bize kolak Ayınlarım gitken soyun Olmayıp korak kolak Aynalarını hasretlerle Ayınlar uzak kollar Şunla miken ayınlardan Yaraları kapkara Ayınlarım yılap kolar Ayınlarım yılap kolar Ayınlarım yılap ayılar yılap kolar Ayınlarım gitken soyun Olmayıp qarab qolar Olmayıp qarab qalsa da Ayınlar apaq qolar Şuna miken ayınlardan Yaraları qapqara Ayınlarım yılap kolar Ayınlarım yılap kolar Ayınlarım yılı kaygılar yılap kolar Şuna miken ayınlardan Yaraları kapkara Ayınlarım yılap kolar Ayınlarım yılap kolar Ayınlarım yılı kaygılar yılap kolar Şuna miken ayınlardan Yaraları kapkara Ayınlarım yılap kolar Ayınlarım yılap kolar Ayınlarım yılı kaygılar yılap kolar Şuna miken ayınlardan Yaraları kapkara Ayınlarım yılap kolar Ayınlarım yılap kolar Ayınlarım yılı kaygılar yılap kolar Yigitler triyosi. Gördüm aşık oldum gördüm yarattım Canıma sen yıldız bulup geldin Ay bulup yolumu yaktırdın Ay bulup yolumu yaktırdın Yüreğime benim kanat koyulan Başımdaki behri dilimde Gönlümde simit yoluyorum Kıyaş buldu yürek
Эльвира Хадиева. Yemli Tataristan, Tatar tübegi. Göz nurların sirpep sina karay, seni siye Tatar yüreği. Şuşu jirde baba hıyallanıgan, urmanlarga kirip yuvanıgan. Neçe tapkır ümit üzülgende, күпме тапкыр кабат ялганыган. Туган ягым ямли Татарстан,
татар иле татар төбәге Күз нурларын сирпеп сиңа карый Сине сөя татар йөрәге Мактана син горурланма бүген Җир түреннән аккан байлыгы Ишетсеннәр гүзәл исемеңне Ераклардан әллә кайлардан Туган ягым яңлы Татарстан Татар иле татар төбәге Күз нурларын сирпеп сиңа карый Сине сөя татар йөрәге Туган ягым яңлы Татарстан Татар иле татар төбәге Күз нурларын сирпеп сиңа карый Сине сөя татар йөрәге Сине сөя татар йөрәге Сине сөя татар йөрәге Кадерле дуслар, киләчәктә дә бер-беребезгә игътибарлы һәм ихтирамлы булып, дуслык җипләребезне өзмичә, авырлыкларны бергә җиңеп, шатлыкларыбызны бергә уртаклашып яшик. Бердәмлегебез һәм иҗади рухыбыз киләчәк тормышыбызның ныклы нигезе булып торсын. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сәхнәбез түренә район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илһам Фидейл улы Гайнетдиновны чакырабыз. Рәхим итегез, Илһам Фидейлович. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Без бүген әз булсак та җырга, моңга, мәдәнияткә, сәнгатькә гашыйк тамашачылар биредә яңгыр булуга карамастан да бу ялларда республикабызның, илебезнең төп бәйрәмнәре билгеләп үтелде. Бүген инде республикабызның конституциясе булса, берничә көн элек халыклар дуслыгы, бердәмлек көне билгеләп үтелгән иде. Илебезнең, республикабызның, районыбызның төп байлыгы ул әлбәттә күп милләтле халык. Халыклар арасында, милләтләр арасында дуслык, татулык булып, ил көннәребез тыныч булып, алга таба да илебездә халыклар дуслыгында, милләтләр, диннәр дуслыгында хезмәт итәргә, көн күрергә насыйп булсын иде. Бу концертны кемнең оештырырга көче, дәрте, дәрмәне керде. Безне матур җырлар белән, моңлы җырлар белән сөендерделәр, үзләренең матур биюләре белән шатландырдылар. Шушы мәдәният үзәгенең хезмәткәрләренә ихлас күңелебездән рәхмәтебезне җиткезәсебез килә. Югыйсә, менә бу берничә бәйрәм көнендә районыбызда 48-дән артык бәйрәм чаралары узды. Көн сайын алар бер генә түгел, көнгә 2-3 булды. Алар инде көн сайын халыкка хезмәт күрсәттеләр дисәм дә ялгыш булмас. Күп кенә республика конкурсларында катнашып, мәркәзебез Казанда безнең 3 коллективыбыз опера-балет театрында чыгыш ясап, бик матур үзләренең чыгышлары белән зур алкышлар алып, зур бәя алдылар. Аларга да алга таба менә бу халкыбызга хезмәттә зур уңышлар насыйп булсын иде дигән теләктә калам. Тагын бер кат ил көннәребезгә тынычлык, хезмәтле булып, икмәкле булып, районыбызда һәм республикабызда сезнең белән берлектә хезмәт итәргә насыйп булсын. Иң кирәклесе һәр барчабызга да саулык, сәламәтлек теләп калам. Бәйрәмнәребез белән барчабызны күргәнегез, тамаша кылганыгыз өчен, хөрмәтле үзешчән артистларыбыз, безне сөендергәнегез өчен ихлас күңелемнән тагын бер кат рәхмәтемне җиткезәм. Бәйрәмнәр белән барчабызны. Зур рәхмәт, Илһам Фидейлович. Изге сүзенә үтеп матурлык, илһам таратучы барлык катнашучыларга олы рәхмәтебезне җиткереп, сезнең белән
Сау булмашабыз, хөрмәтле тамашачылар. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыйк. Тагы бер тапкыр бәйрәмнәр белән сезне.